Буада «Мен сені сағынам» фильмінің премьерасы болды. Кинокартинаны ТССРның 100 һәм Бейік Ватан соғышында жеңуінің 75 еллыгы оңайынан махсус төшергәннәр. Фильмның нигезе итеп шын барлыктагы тормыш тарихы, шул исәптән Буа район халкының истәлекләре алынган. Фильм ул шер шаһитләре истәлекләре буенча төшерелгән. Кинокартина Бейік Ватан сугышы елларында дистәләрчә мең эвакуацияләнгән баланы сыендырган Татарстан хатын-кызларының батырлыгы, хезмәте һәм мәхәббәте турында. Идея фильма пришла... Фильмның идеясы продюсерыбыз Татьяна Мерзлякованыка. Ул блокаданы үзенең юбилей елына багышланган «Минем әле яшисем килә» фильмын төшергәннән соң барлыкка килде. Фильмны бер юлы Татарстанның берничә районында һәм Чуашстан Республикасында төшергәннәр. Сүз уңайыннан сәнгать картинасының исеме Буага бару юлында барлыкка килгән. Когда мы думали, как же мы назовем это? Фильмны ничек атарга дип уйлаганда, продюсерыбызның әнисе Наиля Мерзлякова аның исеме йөрәкләргә үтеп керерлек, җылы булырга тиеш дигән фикер әйтте. «Мен сине сагынам» дип аталган җырдан картинаның исеме дә барлыкка килде. Фильмда Казан яшь тамашачылар театры актерлары, республиканың халык артисты Нина Калаганова, Анна Иванова, шулай ук балалар һәм олылар театр коллективлары һәм киностудияләрендә катнашучылар катнаша. Сценарий авторы Мария Мусиенко. «Мен сине сагынам» фильмы Бейек җиңүнең 70, ТССР төзелүнең 100 еллыгына багышлана. Фильмны Православие яшьләре иҗтимагый оешмасының Татарстан төбәк бүлеге, Ватан тарихы фонды, Татнефть акционерлык җәмгыяте һәм Президент грантлары фонды ярдәмендә төшергәннәр. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.